Тыңнагыз. Без Иерусалимга барабыз. Анда Алла улы турында әйткәннәр тормышка ашар. Аны мәҗүсиләр кулына бирерләр, мыскыл итәрләр. Аннан көләрләр, мәсхәрәләп төкерерләр, кыйнарлар. Һәм ахырда үтерерләр. Ләкин 3нче көнне ул тереләчәк. Гайша кешелек гөнаһлары өчен үтереләчәген белсә дә Иерусалимга киткән. Юлда күп кешеләр аны каршы алырга чыккан, куанганнар, аны патша дип атаганнар. Ustaz, şakirdlərine qışqırmasınlar. Сезгә шуны әйтәм, алар тынсалар, ташлар кычкыра башларлар. Патшага дан, хөрмәт! Гайша Иерусалимга якынлашты һәм аны күргәч, ул елап җибәрде. Әгәр син шушы көндә тынычлыгың өчен нәрсә кирәген белсәң иде. Ләкин әлегә бу сиңа сер булып кала. Шундый көн килер, душманнарың сине чокырлар казып чолгап алырлар. Һәм сине һәр тарафтан кысрыкларлар, җимерерләр, үтерерләр, таш өстендә таш та калдырмаслар, чөнки яныңа Алла килгән вакытны белмәдең.